إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мөхәммәд ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Әгәр дә Аллаһ Раббыбыз кемне дә булса туры юлга күндерсә, аны беркем дә бүтән адаштыра алмас. Әгәр дә Аллаһ Раббыбыз гаделлеге белән кемне дә булса туры юлдан яздырса, аны беркем дә һидаяткә китерә алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" дип әйтте. Икенче бер аятында әйтә: "И кешеләр, Аллаһ сезләрне бер кешедән, и кешеләр, сезләрне яраткан Аллаһтан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ исеме белән сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан һәм шулай ук туганлык җепләрен өзүдән сакланыгыз, куркыгыз. Дөрестлектә ул сезне күзәтеп торучыдыр. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбызга әгәр дә без хакыйкый тәкъвалык белән тәкъвалы булсак, Аллаһ Раббыбыздан курыксак, Аллаһ Раббыбыз безне саклар. Яхшылыкка, бәрәкәткә, дингә һәм дөньяга да иң күркәм эшләргә керешергә күндерер. Шулай ук белегез, Аллаһның безгә биргән иксез-чиксез нигъмәтләре, алар санап бетергесез. Кешеләргә җирдә хакимлек бирә, көч-куәт иясе итеп үстерә, кешеләрне ризыкландыра, мал-мөлкәт тупларга мөмкинчелекләрен ача, ризыгын мулдан бирә. Һәм кеше хәләл ризыкларны, хәләл кәсеп итүне куллансын, рәхәтләнсен һәм без биргән нигъмәтләргә шөкр итсен дип әйтә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "Валакад макканнакум фил арди ва джа'ала лакум фиха ма'аиш, калилан ма ташкурун" дип әйтә. Шунлыкта без сезне җирдә көч-куәт биреп урнаштырдык һәм тормышыгызга яшәргә кирәкле булган бар нәрсәне билгеләп куйдык, ләкин бик әз вакыт кына сез шөкр итәсез дип әйтә Аллаһ. Һәм шуңа күрә мөселманга бу хаклыкны сеңдерергә, исендә тотырга тиеш. Аллаһ Раббыбыз юмарт, Аллаһ Раббыбыз ризыкландыручы, Аллаһ Раббыбыз игелекле. Һәм дә бу дөньяда яхшы хәләл кәсепләр, мубах, рөхсәт ителгән ризыкларны да барлыкка китерде. Һәм шуларны туплау юлларын да безгә күрсәтте.
Allah Teala әйтә: "Huvallazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhin nushur." Allah әйтә: Allah sizga җирне буйсындырды. Җир өстендә йөрегез, гизегез һәм аның бүлеп бирелгән ризыгыннан өлешен ашагыз. Һәм үлеменнән соң торгызылгач Аллаһка кире кайтачаксыз дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа күрә менә бу аятның ахыргы сүзләре үлемнән соң барыбер Аллаһка кире кайтачаксыз дигән сүзләре, ягъни бу дөньяда ничек кенә яшәмә, нәрсә генә эшләмә, нинди генә гамәлләр кылма, ахыр чиктә Аллаһка кайтачаксың. Ахыр чиктә Аллаһ Тәгалә каршында җавап тотачаксың. Һәм шуңа күрә кешенең гомере бу дөньяда санаулы, вакыты шикле, һәм әҗәле җиткәч тә кыямәт көне һәм инде булачак хәшер мәйданы аның барачак урыны булып тора. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз каты сорау алыр, тормышыңны нәрсәгә сарыф иттең, ашаган эчкән ризык турында, җыйган байлыгың турында сорар. Һәм һәрберсе өчен Аллаһ Раббыбыз җентекләп соравын алыр. Һәм Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә: "Кыямәт көнендә ди кешенең ди аягы урыныннан күчмәс" дип әйтә. 4 сорау бирелгәнчегә хәтлек дип әйтә. Ягъни 4 сорау бирелер, шуңа җавап бирергә тиеш булыр. Шуннан соң гына селкенә алыр ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нинди сораулар дип әйтә? Беренчесе гомере. Ничек гомерен үткәрде? Икенчесе гыйлеме. Ничек гамәл кылды гыйлеме белән? Өченчесе байлыгы. Кайдан байлыгын алды һәм нәрсәгә сарыф итте? Һәм дүртенчесе тәне, гәүдәсе. Ничек иттереп тәне белән эш итте һәм ничек тәнен саклады? Һәм шул 4 әйбер арасында, мөхтәрәм җәмәгать, аның мал-мөлкәте, аның байлыгы булып тора. Нинди юл белән җыйды һәм кайда сарыф итте? Нәрсәгә туздырды? Шуңа күрә кыямәт көнендә бу авыр күренештән котылу юлын эзләсәк, мөхтәрәм җәмәгать, без Аллаһ каршына басканчыга хәтлек шушы сорауларга җавап эзләргә тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Җавап әзерләргә тиешбез. Һәм җавапның да бөтенесендә түгел, дөрес булган җавабын әзерләргә тиешбез. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбызның нигъмәтләренең берсе, Аллаһ Раббыбыз безгә хәлал булган, яхшы кәсеп итү юлларын күрсәтте. Хәлалне ачык иттереп ярып салды, харамны ачык иттереп ярып салды, күрсәтте. Һәм бу хадистә дә бик абачык итеп әйтелә. Нуъман ибн Башир, Аллаһ Раббыбыз аннан риза булсын, әйтте: "Мин ди Пәйгамбәребезнең ушбу сүзләрен ишеттем" ди. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Дөрестлектә хәлал билгеле һәм харам да билгеле, ләкин алар арасында шикле нәрсәләр бар. Булар турында күп кешеләрнең төгәл фикерләре юк. Шикледән сакланучы динен һәм намусын саклау өчен аннан, ягъни шикле әйбердән котыла. Шикле гамәл белән шөгыльләнүче харамга да кылырга киләчәк ди. Чөнки ул тыюлык янында көткән кебек, көтүе менә тыюлыкка керергә теләгән кебек булыр ди. Һәм һәр патшаның шундый тыюлыгы бар, һәм Аллаһның тыюлыгы аның кешеләргә харам кылган нәрсәләре. Дөрестлектә кеше тәнендә ит кисәге бар, ул яхшы булса, бөтен тәне яхшы булыр. Әгәр дә ул яраксыз булса, бөтен тәнен дә яраксызга китерер. Ул ит кисәге аның йөрәге дип әйтә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям. Хадис зур, ләкин хадис эчендә яткан мәгънәләр, җәмәгать, алар бик тә зур булган тирән мәгънәләр. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дөньяда була торган эшләрне эшкә бүлде. Беренчесе хәлал булган ди, абачык иттереп, бер шиксез булган хәлал әйберләр. Һәм бу төрне һәрбер мөселман белә, һәм бу төр эшләр белән кәсеп итүдә берсе дә шикләнми. Икенче төре абачык булган, билгеле булган харам эшләр. Һәм бу эшләрне без җәмәгать Аллаһ Раббыбызның китабында, Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейхи ва саллям
Sünnetinde kilgen abaşık sözlerinde күрергә mümkün biz. Һәм анда bu эшләрне эшләргә ярамый. Эшләсәң üstеңә гөнаһ аласың һәм ахиретеңә куркыныч яный дигән бер шиксез абашык харам булган эшләр. Һәм өченчесе дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям шикле нәрсәләр дип атый. Ягъни бөтен кешегә дә шикле әйберләр түгел, ләкин кешеләрнең кайсы берләренә бу эш шикле булып тора. Бу хакта кешеләрнең төгәл фикерләре юк ди. Ягъни кешеләрнең кайсы берләре бу эш халалмы яки хараммы икәнлеген төгәл белмиләр дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям. Кемнәргә соң ул әйбер эшләр шикле булып тора? Кемнәргә ул билгесез? Әгәр дә ул кешеләр гыйлем алмасалар, укымасалар, тырышмасалар җәмәгать, алар өчен ул әйбер шикле булып калачак. Һәм шуңа күрә бу наданлыкның, җаһиллеген, бер түбәнлекен күрсәтеп торучы бер эш. Ягъни надан булган кеше, җаһил булган кеше, гыйлеме булмаган кеше, ул күп әйберләрне белми. Хараммы ул, халалмы ул аның өчен шикле булып тора. Ләкин, мөхтәрәм җәмәгать, бу безгә бер этәргеч булып торырга тиеш. Ягъни белергә теләү, өйрәнү, гыйлемеңне арттыру, үзеңне шушы бу дөньяда һәм ахиратта Аллаһ ачуына төшүдән саклап, шикле әйберләрнең түгел, халалмы ул яки хараммы ул икәнлеген шу әйберләрне белү. Һәм шуңа күрә татар халкында әйткәннәр элек, белергә белмәү гаип түгел, белергә теләмәү гаип дип әйттеләр. Һәм шуңа күрә, әгәр дә белмисең икән, өйрән, укы. Ләкин хаманда шул халәтеңдә йөреп, бер укымыйча, бер өйрәнмичә йөрисең икән, мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә, күп эшләргә, күп әйберләргә бу шикле дип йөри башларсың. Һәм шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз һәм Аллаһ илчесе Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям безгә шикле эшләрдән ерак торырга кушалар. Һәм аларны эшләмәскә, алардан саклануыбыз безнең өчен хәерлерәк булыр. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте: "Шикледән сакланучы динен һәм намусын саклау өчен аннан котыла" ди. Ягъни, әгәр дә нинди дә булса эшне шикле булганлыгына карап калдырасың икән, димәк, намусыңны, вөҗданыңны һәм динеңне саклап калу өчен бер сәбәбен кылдың дигән сүз. Һәм инде әлбәттә үзең белмәсәң, бу хакта сора, белүчләрдән өйрән, әйме, һәм шушы эшнең хөкемен бел. Ләкин, мөхтәрәм җәмәгать, кызганыч, бүгенге көндә кешеләр нинди дә булса шикле гамәлгә туры килсәләр, була инде ул, кем эшләми инде бүген гөнаһысын, кем кылмый инде хата дип, кайсы бер кешеләр кул селтиләр дә җәмәгать, һәм шул шикле әйберләргә керүдән чирканмыйлар. Һәм алар дин чисталыгы хакында, намус чисталыгы хакында бик әз уйлыйлар, бик әз фикер йөртәләр. Һәм шуңа күрә, хәтта кайсы бер кешеләр дә сорауын биргәндә дә, ул сорауын ничек бирә? Үзенә уңайлы итеп сорау бирә. Үзенә выгодный иттереп сорау бирә. Ягъни, үзенә ярый дигән җавапны ишетер өчен ул шул төрле, шул рәвешле нәрсә эшли, үзенең соравын бирә һәм шушындый җавап көтә, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм менә хаҗ вакыты. Беләбез бөтенебез дә хаҗ вакытында Мәккәгә 2 миллионнан артык кеше җыела. Һәм шул хаҗ вакытында кешеләрнең сорауларына җавап бирү өстендә эшләгән бер галим булай дип әйтә. Менә ди, ничәмә еллар буена ди шушы эштә катнашам ди. Ягъни һәр елны хаҗга килеп, һәм аларның туган сорауларына җавап бирүдә катнашам ди, һәм шундый бер әйбер сиздем дип әйтә. Кешеләр ди сорауларын биргәндә, бигрәк тә хаҗда, синең авызыңнан бөтен мөмкин булган юллар белән халал, ярый, рөхсәт дигән сүзләрне тартып аласылар килә дип әйтә. Без беләбез, хаҗ вакытында хата кылырга ярамый, хаҗыңны дөрес үтәргә тиешсең. Чөнки бар шундый кайсы бер хаталар, ул хаталарны бетерер өчен сарык чалырга кирәк. Сарык ул дополнительный расход. Бар кайсы бер хаталар, бөтен хаҗыңны юкка чыгарырга мөмкинсең. Бөтен хаҗың батыл була, һәм киләсе елга хаҗны үтәргә тиеш буласың. Һәм шуңа күрә, менә бу кешеләр дип әйтә, хата эшләсәләр, бөтен всевозможный способлар белән авызыңнан ярый, рөхсәт, халал дигән сүзләрне чыгармакчы булалар дип әйтәләр. Һәм менә бу җәмәгать бик зур хата. Һәм шуңа күрә хәтта шундый әйтем бар, инде гарәпләрдә ул әйтем
Соравыңны ди, галимнең җилкәсенә сал дип әйтә, кыямәт көнендә имин чыгарсың ди. Ягъни, соравыңны аннан сора, ул җавап бирсен. Ә син аның әйткән эшең белән нәрсә инде? Кыямәт көнендә имин булырсың дип әйтәләр, мөхтәрәм җәмәгать. Ләкин бит Аллаһ Тәгалә Раббыбыз безнең ниятләребезне белеп тора. Безнең күкрәктәге булган уй фикерләребезне белеп тора. Һәм шуңа күрә без сорауларны биргәндә, нинди дә булса, галимгә булсынмы, ул остазга булсынмы, хәзрәткә булсынмы, мөфтигә булсынмы, Аллаһ безнең ниятләребезне күреп тора. Без шушы хәзрәтнеме, шушы остазнымы үз ягыбызга аудармакчы булабызмы? Аның авызыннан ярый дигән сүзләрне тартып чыгармакчы булабызмы, җәмәгать? Ә бит Аллаһ Тәгаләне алдалап булмый. Һәм шуңа күрә бу мөхтәрәм җәмәгать безнең тәкъвалыгыбызга әйләнеп кайтырга тиеш. Һәм шуңа күрә, әгәр дә без чын күңелдән хаклыкны белергә теләп, шикле әйберләрне инде ачыклануын белергә теләп сорау бирәбез икән, ул вакытта иншаллаһ кыямәт көнендә дә Аллаһ ачуыннан сакланырбыз һәм инде шушы эштән котылырбыз. Һәм шулай ук Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям дәвам итә, шикле белән шөгыльләнүче кеше харамга да төшәчәк дип әйтә. Ягъни кем шикле эшләрдән ширканмый, кем бер тапкыр шиклене эшләде, икенче тапкыр, өченче тапкыр, әйдә ярый шикле бит инде ул. Ул килер бер көн, ул нәкъ шулай харамда да әйтер. Харам эш каршына килеп чыкса, харам кәсеп каршына килеп чыкса, ярар була инде ул, нәрсә инде ул дип, ул харам эш белән дә эшләүдән ширканмаячак һәм шунда керәчәк. Һәм менә бу шикле эшләрнең куркынычы нәкъ менә монда. Чөнки бу әкренләп сине харамга китерергә тиеш. Китерергә мөмкин. Һәм Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, һәм чөнки ул тыюлык дип әйтә. Шикләр янында көтүе менә тыюлыкка керүче көтүчегә тиң дип әйтә. Һәрбер патшаның тыюлыгы бар, шикләре бар, запретный территориясе бар. Аллаһның тыюлыгы ул аның кешеләргә харам кылган нәрсәләре дип әйтә Пәйгамбәребез. Менә җәй көне авылда көтү көтәләр. Менә хәзер көтүләр бик әзәйде инде, чөнки авылда да малны хәзер тотмыйлар. Ләкин элегрәк ул бик күп иде. Сарык көтүе бар иде авылда, сыер көтүе бар иде. Һәм бөтенебез дә беләбез, авылда бар гади болыннар, гади үләннәр, ширәмнәр, бар колхозныкы. Шулай бит, анда пешән үстерәләр, яз көне чәчәләр, көз көне уралар, шулай бит. Һәм шул көтү белән чыкканда, әгәр дә кем кичкенә вакытта көтү көткән булса, анда колхоз басуына керергә ярамый. Кирсәң, сиңа штраф салырга мөмкиннәр. Хәтта председатель килеп сине башыңнан сыйпаймаячак. Ярар, көтүеңне монда, йөр монда, рәхәтләнеп ашат ниләреңне дип әйтмәячәк, әлбәттә. Тиргәячәк, штраф салачак, нинди дә булса санкцияләр булачак, Һәм менә Аллаһ илчесе менә шушы көтүче белән шагыштыра. Кем ди шикле гамәлләрне кыла, ул шушы көтүче кебек. Аның көтүе якынлашкан колхоз басуына, аның якынлашкан тыелган территорияга керүгә. Һәм синең нинди генә озын чыбыркың булмасын, нинди генә таягың булмасын, ләкин көтүеңнән берәр сарыгы яки берәр сыеры тыелган урынга, тыелган басуга керәчәк. Һәм шуңа күрә шикле гамәлләрне эшләүче дә ул бер тапкыр бәлки харамга кермәс, 2 тапкыр харамга кермәс, ләкин өченчесендә ул шушы шикле эшне эшләп харамга кереп китергә мөмкин, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Аллаһның тыюлыгы ул кешеләргә харам кылган эшләре дип әйтә. То есть запретная территориясе Аллаһның ул харам эшләре. Менә шушында син харам эшләрен эшлисең икән, Аллаһ хакына кирдең дигән сүз. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям безне менә шушындый тыюлыкка керүләрдән сакланырга әмер итте. Һәм шуңа күрә ул хәтта көтү белән колхоз басуына керү ул урлашуга тиң кебек була, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм инде Аллаһ Раббыбыз безне шикләрдән һәм шөбһәле эшләрдән ерак кылса иде. Шулай ук Аллаһ илчесе Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям яңа килгән бер сахабәгә булай дип әйтте. Син изгелек нәрсә ул һәм гөнаһ нәрсә ул хакында сорарга килдеңме? Бу сахаба әйтә, Аллаһ белән ант итәмен, сорарга теләгәнем нәкъ менә шул иде дип әйтә. Һәм шунда Пәйгамбәребез аңа җавап итеп, изгелек күкрәкне киң кылучы, йөрәгеңне тынычландыручы әйбер ди. Гөнаһ синең соравыңа җавап яки фатва биреп тә күкрәгеңне кайызлаган,
тынычландырмаган бер эш булып тора дип әйтә. Шул булыр гөнаһ дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Димәк, гөнаһ ул сиңа тынгысызлык кына китерә. Ул күңелеңне тынычландырмый, йөрәк тынычлыгыңны ала. Һәм шулай ук икенче бер хадистә әйтә, изгелек ул күркәм холык, гөнаһ җаныңны кайызлый торган һәм эшләргә һәм бу эшне эшләгәндә башка кешеләр күрүләрен теләмәгән эш дип әйтә. Ягъни гөнаһ нәрсә ул? Беренчедән, ул сиңа тынгысызлык китерә, тынычлыгыңны ала. Икенчедән, ул эшне эшләгәндә син башкалардан уяласың. Күрмәсәләр иде, белмәсәләр иде дип үзеңнең ички тынычлыгыңны югалту. Һәм менә бу җәмәгать гөнаһ булып санала. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә без бу эш хараммы яки хәләлме, рөхсәт ителгәнме дип шикләнсәк, әлбәттә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям кушканча шик шөбһәләрдән ерагайырга тиешбез. Шикле эшне калдырып, бер шиксез ап-ачык рөхсәт ителгәнгә кайтырга тиешбез. Һәм бу сүзләр Аллаһ илчесенең сүзләре. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Шикләндергән эшеңне калдыр һәм бер шиксез булган эшкә, гамәлгә кайт" дип әйтте. Һәм инде мөхтәрәм җәмәгать, сүз уңайыннан әйтеп үтәсем килә. Бу хадисне риваят кылучы ул Пәйгамбәрбезнең оныгы Гали ибн Абу Талибның улы Хәсән булып тора. Һәм Хәсән бу сүзләрне ишеткәндә япь-яшь малай иде. Япь-яшь малай, әйме? Һәм инде ләкин аларның гомерләре яшь булса да, аларның харамнардан һәм шикле эшләрдән ерак тору омтылышлары бүгенге көндә зур яшьтә, тирән картлыкка җиткән, зур тәҗрибә алган, тормыш тәҗрибәсе алган кешеләргә карый, аларның омтылышлары зуррак, мөхтәрәм җәмәгать. Аларның омтылышлары, тәкъвалыклары зуррак, мөхтәрәм җәмәгать. Бу япь-яшь сабый шул хадисне безгә китерә җәмәгать. Шул хадисне исендә калдырып, безгә дәвам иткән, безгә хәбәр иткән. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз алар хакында, сахабалар хакында былай гына әйтмәде. Аллаһ Раббыбыз алар хакында Куръанда күп урыннарда әйтә: "Аллаһ алардан риза булды һәм алар Аллаһтан риза булдылар" ди. Пәйгамбәрбез сахабаларыннан Аллаһ Раббыбыз риза булды. Һәм алар да инде кыямәттә, хәзер каберләрендә, һәм кыямәт көнендә, һәм мәңгелек тормышта Аллаһтан риза булачаклар, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "Ва из тә'әззәнә раббукум ла ин шакартум ла азиданнакум ва ла ин кафартум инна азаби лашадид." Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр менә сезнең Раббыгыз хәбәр итте дип әйтә, белдерде ди. Әгәр нигъмәтләремә шөкр итсәгез, нигъмәтемне сезгә арттырырмын. Ләкин әгәр күферлек, ризасызлык күрсәтсәгез, минем газабым каты булыр дип әйтә. Һәм сахабалар җәмәгать менә шушы Аллаһ Тәгаләнең сүзләренә ышандылар, иман китерделәр, кабул иттеләр. Һәм шушы эшләребездә дә, дөньяви эшләрдә дә харам ризыклардан, харам кәсепләрдән ерак туруда безгә зур үрнәк күрсәттеләр. Һәм тагын бер кыйсса китерәм, һәм шуның белән тәмамлармын. Сахабалар тормышыннан бер мисал. Абу Бакр ас-Сиддиқ. Бу хадис инде Сахих Бухари җыентыгында килә. Һәм Гайша анабыз, Абу Бакрның кызы, Аллаһ Тәгалә аннан һәм аның атасыннан риза булса иде, әйтә: Абу Бакрның ди бар иде бер хезмәтчесе дип әйтә. Һәм ул хезмәтчесе дип әйтә, шушы хезмәтчесе алып кайткан әйберләрне, ашамлыкларны кайсы бер вакытта Абу Бакр да ашый иде дип әйтә. Һәм көннәрдән бер көнне Абу Бакр килгәч, күрә, хезмәтчесенең ризыгы бар, һәм ул шуннан авыз итә. Чөнки хезмәтчесе рөхсәт иткән булган, һәм инде алар күптәннән бергә булганлыктан, алар нәрсә эшләделәр? Алар инде рөхсәт итә иделәр бер-берсенә. Һәм көннәрдән бер көнне Абу Бакр ризыкны күреп, нәрсә эшли? Ризыкны ашады. Һәм хезмәтчесе кайткач, күрде Абу Бакр ризыкны ашаган, һәм әйтә: "Син беләсеңме, бу нинди ризык иде?" дип әйтә. Һәм Абу Бакр әйтә: "Нинди ризык иде?" ди. Һәм хезмәтчесе әйтә: "Элек ди җаһилият вакытында ислам диненә кадәр бер кешегә күрәзәчелек кылдым" дип әйтә. Погадал кому-то. Әйме, гадание ясаган, күрәзәчелек кылган. Ләкин мин үзем күрәзәчелекне белмим ди. Мин аны алдадым дип әйтә. То есть лапшуна салдым дип әйтә, әйме, әйттем һәм алдадым ди. Һәм бер көнне дип әйтә, шул кешене күрдем дип әйтә.
Шул кешене күрдем ди, һәм ул миңа теге көннәр өчен, теге вакыттагы күрәзәлегем өчен миңа ризык бирде дип әйтә. Һәм менә шул ризык ул дип әйтә. Ягъни күрәзәчелек иткән өчен бирелгән ризык. Һәм шунда Әбу Бәкр бу сүзләрне ишетүгә бармакларын авызына тыгып, ашаган ризыгын кусып чыгарды, мөхтәрәм җәмәгать. Әйтмәй, инде ашадым, инде булды, ярар, бүтән ашамамын, бүтән кылмамын ди. Менә аларның тәкъвалыклары. Ул нәрсә? Хәтта ашказанына кергән харам ризыкны да шундук чыгарырга ашыкты. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, бу безгә нәрсә булып тора? Бер дәрес булып тора, бер гыйбрәт булып тора. Бүген кешеләр бик еш кына, ярый була инде ул, кемсең генә бүген эшләмәй инде хаталарны, кем генә соң бүген рибага кирмәй инде дип әйтүчеләр бар, мөхтәрәм җәмәгать. Сахабалар һәм алар арасында Әбу Бәкр булганнары, шулай бит, алар менә шушы харамнардан бик каты курыктылар. Һәм ахиратны шушы дөньяның кичкенә генә бер ризыгы өчен сатырга, алмаштырырга һич тә теләмәделәр. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз барыбызны да харамнардан сакласа иде, кәсеп иткән акчаларыбызны, мал-мөлкәтләребезне хәлал кылса иде, һәм бу дөньядан бары тик бездән риза булган хәлдә генә ахиратка күчәргә насип әйләсә иде. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.